Фидакарлар, туган телнең киләчәген кайгыртып. Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Гомерләрен татар теле һәм әдәбиятын, башка фәннәрне татар телендә укытуга багышлаган һәм балалары күңелендә туган телгә мәхәббәт тәрбияләүче мөхтәрәм укытучылар турында сөйләүебезне дәвам иттерәбез. Түзебезнең бүгенге кунагы Сәмигуллин Альберт Дамир улы. Хәерле көн. Хәерле көннәр барчагызга. Без сезне микрофон алдына якынрак чакырабыз. Без сезне үзебезнең студиядә күрүгә бик шатбыз, әлбәттә. Иң беренче чиратта танышудан башлык. Сез бүгенге көндә Бала Сити мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты дәресләре алып барасыз. Минем исемем Альберт. Мин хәзерге вакытта татар теле укытучысы булып эшлим. Бала Сити Халыкара Кембридж мәктәбендә. Бу бердән-бер Татарстан Республикасындагы бердән-бер Кембридж мәктәбе булып санала. Мәктәптә ике программа гамәлгә ашырыла. Берсе Россия дәүләт программасы, икенчесе Кембридж программасы. Һәм Россия дәүләт программасында татар теле дәресләре бар. Менә шул дәресләрне без алып барабыз. Бу мәктәпнең үзенчәлеге нидә, гомумән башка үзенчәлекләре? Бәлки инде балалар саны азрактыр. Бу хосусый мәктәп булганлыктан, әлбәттә, балалар саны да азрак. Һәм сыйныфта максимум 20 укучы. Һәм татар теленә килгәндә без балаларны ике группага бүләбез, димәк, кичкенә группаларда эшлибез, индивидуаль якын килеп эшләү дип атарга мөмкин, чөнки балаларны рус телле һәм татар телле группага бүләбез. Инде татарча бераз аңлаучылар яки сөйләшүчеләр булса, алар бик әз бездә. Һәм икенче группа рус телле балалар булып чыга инде. Безнең мәктәпкә башка дәүләтләрдән дә, хәтта башка шәһәрләрдән дә киләләр инде. Мәсәлән, татар теле алар өчен чит тел, ят тел буларак, һәр теләсә нинди сыйныфка алар килеп кушыла алалар ел дәвамында. Аңлашылды. Менә сезнең турында сөйләшеп үтик әле беренче. Сезнең биография белән танышкан вакытта миңа бик кызык тоелды. Сез үзегез тумышыгыз белән Казан егете. Мин Казан егете. Һәр кешегә бу татар теле белгечләренә инде кызык. Ничек Казан егете татар теле укытучысы булып йөри дип сорыйлар барысы да, мин үзем дә. Гаҗәп хәл булырга тиеш түгел бит инде бу, бер карасаң, әйме? Бер карасаң, без Татарстанда, Казанмы булсын, башка шәһәр булсынмы. Ләкин Казанда мин үземнән дә сиздем, татар теле укытучысы булсам да, мин башка, бәлки татар теле укытучылардан аерылып торамдыр. Мин үзем авылдан булмагач, безнең телебез ярлырактыр инде. Бәлки шишмә судай агып тормый. Шулай да без бу татар теленә мәхәббәтне саклап калдык һәм балаларга да бирергә тырышабыз. Менә саклап калдык дигәннән, сез ничек иттереп саклап калдыгыз аны? Беләсезме, бәлки бу очраклы рәвештә булгандыр да, бәлки очраклы рәвеш, очраклы хәлләр очраксыз булмый дип әйтәләр. Мин мәктәптә укыганда татар телен бик яхшы үзләштерә идем, ярата идем. Минем килеп чыга иде, гел 5-легә укып бардым татар телен һәм әдәбиятын. Бик күп әсәрләр укылды ул вакытта, рәхмәт безнең укытучыларга. Ләкин укыту барыбер классик системада барды. Шуңа да карамастан, бик 11-нче сыйныфны бетергәндә мин кая барырга белми идем. Һәм килеп терәлгәндә инде уйлаганда минем апам искә төште. Ул татар теле факультетында укыды. Ул да миңа кирип кара дип әйтте бугай. Мин кирип карадым һәм инде шушы белгечлекне үзләштереп чыктыгыз. Үзләштереп кенә чыкмадым, әле дә менә шул белгечлек буенча эшлисез. Белгечлек буенча эшлим. Мәктәптән чыгып, мәктәптән ярак китмәдем дип әйтергә мөмкин. Һәм сезнең укыган җир ул да булса Татар дәүләт гуманитар институты бит. Башта гуманитар институт, аннан гуманитар педагогик университет булды, ул берләште һәм без менә Кабан күле ярындагы Галиәскәр Камал бинасы каршындагы колонналы бинада укыдык. Калган курсларны 3-нче курстан менә шунда күчтек, шунда укыдык. Һәм менә шуннан инде без татар теле белгече булып чыктык. Менә бу белгечлекне алганга ничектер үкенгәнегез булмадымы? Беләсезме, хәтта татар теле филологиясын бетергән кеше өчен актуаль сорау. Һәр берсе, белмим, һәр икенчесе үкенгәндер үз тормышында. Ләкин үкенү бер нәрсә, үкенергә кирәк түгел, бу бит бер белгечлек. Берничә белгечлекне дә өйрәнеп, үзләштереп кулланырга була. Тик кешегә аңларга кирәк.
үзенең максатын, инде үзенең теләген, ихтиярын теләсә, ул бу белгечлек буенча эшли. Монда бер начар әйбер юк. Менә мәктәптәге укыткан укытучыларыгызны бик җылы итеп телгә алдыгыз. Без аларның исемнәрен дә атап үтик әле. Татар теленнән кем укыткан иде әйтик. Татар теленнән Энҗе Хәнәфиевна укытты безнең. Ул Бу 155-нче татар инглиз гимназиясе иде. Хәзер гимназия булып калды бугай. Һәм һәр вакытта мин укытучыларга гел җылы караш, чөнки мин үзем дә укытучы, мин хәзерге вакытта аңлыйм укытучыларның никадәр көч исраф иткәнен, сарыф иткәнен менә бу юлда. Шуңа күрә әлбәттә мин барлык укытучыларыма да нинди генә булмасыннар алар, кем генә булмасын, рәхмәтлемен. Һәм укытучы булып та эшлисез бит әле, бит күп кеше бит инде институтны бетергәннән соң, педагогик белем алып чыгып киткәннән соң ул мәктәпкә бармый, мәктәпкә барырга куркамый икән инде ул. Бәлки аны хезмәт хакында куркыта торгандыр. Сезнең очракта ничек булды? Минем очракта шулай булды. Бәлки мин хәтта университетта укыганда да үзем педагогикада, укытучылыкка укысам да укытучы булырмын дип уйламадым. Бу очраклы рәвештә булып чыкты. 2008 елны төрекләргә ничектер каршы мөнәсәбәт туды һәм безнең дәүләт тарафыннан аларны бу илдән китергә мәҗбүр иттеләр һәм сәясәт һәр даим үзгәреп тора инде. Үзгәреп тора һәм шул сәяси сораулар аркасында төрек теле укытучыларына кытлык туды. Минем бер белгечлегем, мин татар теле һәм шәрык телләр факультетында укыгач, минем икенче белгечлегем, нәкъ менә диплом буенча ул төрек теле укытучысы һәм мин дә бик яратам чит телләрне, берничә чит тел беләм. Минем чит тел укытучысы буларак эшли башлыйсым килде. Шундый вакансия барлыкка килде, миңа тәкъдим иттеләр һәм мин менә нәкъ менә диплом алгачтым. 2009 елда булды инде бу. Мин төрек теле укыта башладым һәм миңа булышып китте. Чөнки мин балалар белән эшли белгәнлегемне аңладым. Төрле яшьтәге балалар белән эшли беләм, миңа кызык. Һәм менә шулай башланып китте минем педагог эшчәнлеге. Һәм сез бик узак еллар дип әйтергә кирәк, 7 елдан артык төрек теле укытасыз әйбит. Мин 6-7 ел төрек телен укытканмындыр һәм 2016 елга хәтле Казанда берничә мәктәптә төрек телен укыттым. Шул исәптән хосусый төрек мәктәбендә дә укыткан идем. Туган төрек теле дип атала иде анда. Мин анда балалар 2 группага бүленә иде. Туган телләре төрек балалары һәм безнең балалар инде рус һәм татар балалары. Мин шуларны укыта идем, төрек телле балаларны төрекләр укыта идем. Менә шунда безнең практикада булды, төрекләр белән бик күп сөйләштек, аралаштык. Шуңа күрә без төрек телен яхшы гына үзләштердек. 2016 елда миңа Иннополистан вакансия тәкъдим иттеләр. Иннополиска күчәргә, әле ул ишетелмәгән бик. Шунда яңа технологияләре булган, яңа җир булгач, мин барып карадым. Берничә этап үткәч мин алдылар һәм андагы мәктәптә мин эшчәнлегемне дәвам иттем, инде татар теле укытучысы буларак. Менә бу күчеш гомумән төрек теленнән татар теленә сезнең өчен кыен булдымы? Беләсеңме, башта кыен булды. Хәтта мин собеседованиегә әңгәмәгә килгәч, миңа ачык дәрес үткәрергә куштылар. Мин моңа кадәр төрек телен генә укыткан идем. Мин укыткан, әйткән һәр өченче сүзем бәлки төрекчәләштереп әйткәнмендер ул вакытта. Менә шунысын сиздем. Башта авыр булды бу күчеш, чөнки төрек һәм татар телләре бик якын һәм бер үк вакытта ике телне укытырга авыр. Менә ниндидер тумблер кирәк күчерергә. Һәм менә бүгенге көндә татар телен укыткан вакытта менә шушы белгечлегегез, алар бит инде сез әйтмешли бик якын телләр, төрки телләр семьялыгына керә бит. Ничек тә ярдәм итәме? Әлбәттә ярдәм итә. Һәм мин төрек телен, мәсәлән, татар телен белгәнем өчен бик тиз үзләштердем һәм сөйләшә башладым. Шуңа күрә татар телен белсәң, син төрки телләрдә аралаша аласың. Мин балаларга да моны аңлатам. Менә ничек итеп сез аны аңлатасыз? Ниндидер мисаллар китереп? Мисаллар китерәм. Мәсәлән, быел мин сәяхәттә булдым. Европада беренче тапкыр сәяхәттә булдым. Мин 10 ил. Сез бик батыр кеше икәнсез. Бу быелгы ситуациядән да курыкмыйча чыгып киттем, ләкин куркырга кирәк түгел. Бер үзем сәяхәт иттем һәм бер айда мин 10 илне гиздем, Европа илләренә килгәндә һәм һәрберсендә диярлек мин төрекчә сөйләшә алдым. Чөнки анда төрек кардәшләр бар, алар дөньяда таралганнар, аларның кафелары бар,
менә шул рәвешле хәләл азыкны бөтен җирдә Европада ашарга мөмкин һәм төрекчә аралашырга, төрекчә аралашам мин татар теле аркылы. Дип әйтәм балаларга. Димәк ки татар телен белсәгез, дөньяда һәрбер җирдә югалып калмыйсыз. Сезне аңлаячаклар. Сез укыта торган сыйныфларда ничә яшьлек балалар? Без бердән Башлангыч сыйныфлар. башлангыч сыйныфтан укытабыз әйе. Менә дәресләрегездә күбрәк ниндирәк алымнар һәм ниндирәк технологиялар балаларга бигрәк тә ошый һәм тел өйрәнүдә бик тә ярдәм итә? Балаларга ошый уен. Әлбәттә уен ошый һәм мин үземнең технологияләремне байыттым. Бу карантин вакытында безнең карантин булды бит әле берничә ел элек. 2020 елда. Һәм ул вакытта без өйдән эшләргә мәҗбүр булдык. Өйдән ничек эшлибез без? Zoom аркылы эшлибез, балалар экран каршында һәм безнең турыдан туры мөгамәлә юк, күрмибез, контрольдә тота алмыйбыз. Менә аларның игътибарын контрольдә тотыр өчен нинди алымнар кулланырга дигән сорау туды. Әлбәттә баш ваттым мин күпмедер вакыт. Һәм карый башладым интернеттан төрле мәйданчыклар, төрле сайтлар һәм яңа технологиялар белән якынрак таныша башладым. Һәм үземнең эшчәнлегемдә мин яңаша, заманча технологиялар кулланам. Мәсәлән, ул булырга мөмкин онлайн токта. Онлайн токтага мин бөтен материалны куялам, видео, бөтен визуал, бөтенесен куялам һәм офлайн куллану мөмкинлеге булган токта. Мин аны хәтта карантиннан соң менә офлайн дәресләрдә дә, турыдан туры җанлы дәресләрдә дә куллана башладым. Чөнки мәсәлән, ул мәйданчыкта минем инде кирәкле мәгълүмат бар. Мин балаларга күрсәтәм, ул матур, мәсәлән, шундый уен форматында эшләнгән. Без аны кулланабыз яки презентацияләргә килгәндә, безнең презентациялар нинди? Гадәттә алар классик, шул текст, берничә рәсем булырга мөмкин, максимум видео куялар инде. Мин шундый интерактив презентация дигән программа таптым. Анда үз тавышыңны да куя аласың. Анда автоматик рәвештә викторина да куеп була, сорауларыңны язасың, ул викторина рәвешендә яки уен рәвешендә. Мәсәлән, керә балалар ниндидер хайван сайлыйлар, үзләренә образ, бу хайван, мәсәлән, тауга менә. Һәм менә шунда ниндидер ярыш элементы барлыкка килә. Алар барысы да күрәләр. Моны экраннан яки планшетлардан. Безнең балалар, безнең мәктәптә һәрберсенең Chromebook бар. Безнең татарча әйткәндә инде ноутбугы бар. Һәм шуны һәр баланыкыда бар, ачалар, уйныйлар дип беләләр. Ләкин дөрестән алар ниндидер дөреслектә ниндидер викторина узалар, тест шишәләр. Һәм шул ук вакытта уйныйлар, мәсәлән. Шундый берничә площадка белән таныштым, мәйданчык, һәм мин аларны актив кулландым. Һәм бүген нәтиҗәсе бармы? Әлбәттә нәтиҗәсе бар. Мин инде берничә мастер-класс да уздырдым. Әле дә бу заманча технологиялар әле дә актуаль һәм актуаль булачак та. Хәзерге яшь буын өчен алар актуаль. Мин Иннополиста укытканда аңладым, безгә шундый үзенчәлеге бар Иннополисның. Анда Рәсәйнең төрле төбәкләреннән балалар килә. Һәм алар татарча белмиләр. Татар телен инде чит тел буларак укыталар. Аларга кичкенә яшьтән инде ана сөте белән бергә атасының теге код, тамгалар системасын күреп үсә. Шуңа күрә әйтәсем килә, алар теге техника гаджетларга якын, аларның бер тормышының бер өлеше булып тора. Алар башкачарак балалар, тик тормас, шундый бик җанлы балалар. Аларны бер җирдә утыртып булмый. Шуңа күрә классик шундый дәрес биреп булмый аларга. Аларга ниндидер яңа ысуллар кирәк. Менә бу заманча ысуллар ярдәм итә. Мондый балалар белән эшләүдә, хәзерге заман буын балалар белән эшләүдә ярдәм итә. Менә сез Иннополиста укыткан вакытта, күпме вакыттан соң инде ниндидер нәтиҗәләр күрә башлый идегез? Күпме вакыттан соң әйтик, ул татар телендә җөмләләр төзи башлый иде. Ул бала. Андый статистика минем юк. Беренчедән әйтергә кирәк ки, безнең 2017 елда шулай ук сәясәт җилләре исеп, безнең татар теле дәресләре киметелде. Шуңа күрә безнең дәресләр 1-2 атнага, хәтта башлангыч сыйныфта бергә калды. Башлангыч сыйныфта менә шул фундамент корыр
вакытта кырырга кирәк булганда бер дәрес ул бик әз. Чөнки бала өчен бер атналык вакыт ул бер ай кебек. Менә бер дәрестә өйрәнгән материал икенче дәрестә ул юкка чыга дияргә мөмкин. Шуңа күрә я кабатлау, я актуальләштерү аша менә шундый авыр этап узабыз бер яктан, ләкин икенче яктан аның кайбер укытучылар, мәсәлән, экспертлар әйтер, безнең укытуның эшчәнлеге уңышлы булып булмавы нәкъ менә балаларның сөйләменнән чыга. Минемчә, ул дөрес түгел. Баланы мин менә шул йөзләрчә баладан берсен булса да татар теленә мәхәббәт уятсам, мин үз максатыма ирештем дип уйлыйм. Минемчә, минем дәресләрдә минимум 90% дәресләрне яратып киләләр, эшләргә тырышалар. Булмаса да татарчалаштырып, руслаштырып, күбрәк русча сөйлиләр, ләкин алар татар теле дигәндә елмайсалар, менә бу максатка ирештем дигән сүз. Алар әлбәттә теге катлаулы, синтетик, ияршинле, катна кушма җөмләләр белән сөйләшмәсләр, әлбәттә. Һәм димәк, татар телендә сезнең өчен иң мөһиме аларга татарлар турында да мәгълүмат бирү, татар мәдәнияте белән дә таныштыру, шулай актуаль булып кала торгандыр. Әлбәттә, без моны шулай таныштыра барабыз. Хәтта, мәсәлән, минем бер площадкам бар, мин шулай мэрия һәм башкарма комитет тарафыннан уздырылган татарча интенсив проектының укытучысы саналам. Ул 2021-2022 елларда уңышлы узды. 21дә уңышлы узгач, аны дәвам иттерделәр, бәлки быел да ул дәвам итәр. Мин хезмәт өлкәсендә эшләүче хезмәткәрләр, туклану сферасындагы кафе, ресторанда эшләүчеләр һәм мэрия хезмәткәрләре өчен татар теле укыттым. Интенсив булгач бу 12 дәрес булды. Мәсәлән, атнага 1-2 сәгать кереп, алар шундый тиз рәвештә 1-2 айда татар теленең бер өлешен үзләштерделәр инде. Мәсәлән, кафеда эшләүчеләр дә бераз татарча, клиентлар белән татарча сөйләшер өчен, курыкмас өчен, ниндидер актуаль кирәкле фразаларны мәсәлән өйрәнергә тырыштылар. Бу яхшы инициатива алга таба да дәвам итәр дип уйлыйм. Һәм бик тә кирәкле, бик тә әһәмиятле дип саныйм инде. Әлбәттә. Алга таба да, чөнки аларда татар кешеләре белән мөнәсәбәтләргә керәләр бит. Һәм үз эшләрен байыту өчен дә кирәктер ул аларга бәлки. Әлбәттә, байыту өчен һәм мәсәлән монда кунаклар күп килә безнең Татарстанга, Татарстандагы кунакларга татар теленең матурлыгын күрсәтү өчен. Һәм менә сезнең өчен, Альберт, татар теле укытучысы булу дигән сүз нәрсә дигәнне аңлата ул? Татар теле укытучысы булу минемчә горурлыктыр. Бүгенге заманда да. Бүгенге заманда моны һәр кеше башкара алмый. Моны батыр кешеләр үзенә ышанган һәм үз милләтенең алга таба да уңышлы булуына, үсәчәгенә ышанган һәм моның өчен көч куйган кешеләр башкара, минемчә. Син димәк ышанасың әле безнең киләчәк якты булачак дип. Беләсеңме, бер күз белән ышанам. Бу безнең Татарстан байрагындагы кебек ике төс булган кебек, яшел дә бар, кызыл да бар. Анда 3 төсле. Уртадагысы нейтраль булсын инде безнең өчен. Менә йөрәгем бер яктан ышана, икенче яктан теге ныграк тибә, пульс күтәрелә. Ничек әйтәләр әле безнең медицина хезмәткәрләре? Систолик һәм диастолик күрсәткечләр орта. Шулай булган. Һәм менә балалар арасында һәм гомумән яшьләр арасында син үзең дә яшь кеше буларак татар теленең куллану даирәсен киңәйтү өчен, гомумән аны популярлаштыру өчен тагын нәрсәләр кирәк дип саныйсың? Минемчә, дәресләр үткәрү генә җитми, хәзерге вакытта проект эшчәнлеге бик популяр. Шуңа күрә төрле проектлар алып барырга кирәк. Безнең мәктәптә, мәсәлән, Баласитида акыллы уеннар проекты бар. Ул Mind Games дигән уеннан чыккан һәм балаларны төрле яктан үстерү, нәкъ менә башлангыч сыйныфтан, бәлки балалар бакчасыннан башлап, инде татар телле уеннар аша аларны төрле яктан үстерү, психик яктан да, психологик яктан да, креатив фикерләү һәм башка төрле өлкәләрдә балаларны баетып, шул рәвешле алар уйныйлар, татар телен ишетеп үсәләр. Шундый эшчәнлек бар, мәсәлән.
Акыллы уеннар проектын алып бару берсе булса, икенчесе шулай әһәмиятлеләрдән берсе татар теле бит безнең балалар белән генә чикләнми һәм балаларны өйрәтү өчен безнең татар теле никадәр күп булса да ул гына да җитми. Татар теле мөхит тудыру өчен өйдәге мөхит татар булырга тиеш. Мәсәлән, безнең татар телле, фамилияле балалар бик күп, ләкин алар татарча белмиләр, татарча сөйләшмиләр. Әлбәттә, аңлаучылар теге сөйләшмәүчеләр бар, аңлап. Ләкин моны мин аңлыйм, өйдә алар сөйләшмиләр. Алар ачыктан-ачык әйтәләр: "Юк, мы не разговариваем, мы на русском говорим", дип ачыктан-ачык әйтәләр. Шуңа күрә без татар теле курсларын ата-аналар өчен дә башлап җибәрдек һәм башлангыч дәвам итүче дәрәҗәләрен ачып, менә татар телен камилләштерергә теләгән ата-аналар өчен бәлки сөйләшергә курыккан, шундый барьер булган, яки кемдер speaking club кебек әңгәмә клубы, кемдер сөйләшергә ярата, ләкин татарча сөйләшер өчен барыр җире булмаган андыйлар да бар. Мәсәлән, каяндыр килгәннәр алар. Казакъстаннан мәсәлән күчеп килгәннәр, үзләре татарлар, ләкин татарча белмиләр. Татарча өйрәнергә телиләр. Алар мәсәлән шулай ук безнең курсларга килә алалар. Һәм без аралашабыз ниндидер темага. Шулай ук башлангыч этап, нулевой этап бар. Татарча өйрәнергә теләүчеләр, рус гаиләләр булса, алар да киләләр. Берничә кеше безгә йөри. Шул рәвешле без ата-аналарга да аңлатырга тырышабыз. Ата-аналар сөйләшсәләр, балалары белән безгә 100 кат җиңелрәк булыр. Бу дәресләрне алып барырга һәм нәтиҗәле дә булыр, әлбәттә. Менә үз акчаларын түләп, шушы курсларга, син санап киткән курсларга килергә теләүчеләр чынлап та күпме, бармы? Дөресен әйткәндә, күп түгел, чөнки алар бушлай. Менә акчага эшләгәч, кеше саны артыр дип уйлыйм мин, чөнки буш булганда кеше әһәмиятен, кыйммәтен белми кайбер әйберләрнең. Менә син яшь белгеч буларак, чынлап та татар теле белән тормышны алып бару җиңелме? Һәм тормышны алып барып буламы? Татар теле белән генә тормыш алып барырга авыр. Син тагын әле өстәмәдә эшлисең димәгәйме? Өстәмә эшлим, ләкин шулай ук татар теле өлкәсендә булырга мөмкин, бу индивидуаль дәресләр булырга мөмкин. Мин шулай экскурсиялар белән шөгыльләнәм. Экскурсияларны мин татарча түгел инде, татарча экскурсия теләкләре булмады. Менә мин инде күпме берничә ел эшлим, аккредитованный специалист, гид буларак. Димәк, берничә һөнәр остасы булырга кирәк. Һәм гомумән егет кешегә 70 һөнәрдә аз дип әйтәләр бит. Шуңа күрә бу бер минем гомеремнең зур бер өлеше дип кенә әйтә алам. Татар теле һәм гомумән менә шушы мәктәп өлкәсе дип әйтик инде бит. Һәм менә ата-аналар дип искә алдык, алар балаларын гаиләдә татарча сөйләшмәсәләр дә сезнең дәрескә китүчеләре бардыр. Бәлки сез алар белән ничектер аралашып элемтәдә тора торгансыздыр. Алар ни өчен балаларын шулай үзләре дә сөйләшмәгән килеш татар теле дәресләренә алып киләләр? Аларның менә төп мотивациясе, төп сәбәбен аларны сәбәп атыйлар. Алып килә дигәндә безнең татар теле дәресләре мәҗбүри. Мәҗбүри илеләр балалар. Кайбер балалары әйтергә мөмкин, мин яратмыйм дип. Ләкин без аңлыйбыз, бу сүз баладан килми, бәлки ата-анадан килергә мөмкин. Чөнки баланың күзләреннән күренеп тора, күзләре ялт-йылт килә дәрестә. Кайбер күнегүләр эшләгәндә, уеннар уйнаганда беренче булып шишә сорауларны. Шул ук вакытта ул әйтергә мөмкин, мин татар телен яратмыйм дип. Ничектер бу хакыйкатькә туры килми кай вакытта. Шуңа күрә шул вакытта бәлки ата-аналар белән эшләргә кирәк. Ата-аналарны ничектер ниндидер чараларга чакырырга. Безнең татар телле чаралар да бар. Мәсәлән, Нәүрүз бәйрәмен үткәрәбез. Безнең татар телле Сабантуй бар, Баласити, ул Кремль каршында яр буенда уза һәр елны. Менә шундый зур бәйрәмнәр, татар телле чаралар да уздырабыз без. Ул гомумән балалар һәм аларның гаиләләре, ата-аналар өчен дә. Татар теле укытучысы булып эшләүче кешенең бүгенге көндә иң зур казанышы нәрсә булырга тиеш дип уйлыйсың? Иң зур казанышымы? Белмим дә, ничек әйтергә икән. Бу сорауга соңрак җавап бирик.
Юк, менә әгәр дә укытучының әйтгәндә алган бик күп конференцияларда катнашкан грамоталары, дипломнары гынамы, яки инде ничектер укучыларының татар теленә карата һәм гомумән татар дөньясына карата үзгәргән мөнәсәбәтеме? Синең өчен кайсысы мөһимрәк? Әлбәттә, икенчесе мөһимрәк. Баланың мәхәббәте, гомумән мәхәббәте, чөнки бу мәхәббәтне, телгә мәхәббәтне укытучы уята. Укытучыга мәхәббәт аша бу телгә мәхәббәт барлыкка килергә мөмкин. Һәм баланың, мәсәлән, мөнәсәбәте үзгәрсә, башта яратмыйм, аннары яратса, ул укытучы өчен зур казаныш дип исәплим. Һәм гомумән шундый позитив, дөрес модель формалаштырырга балада татар теленә карата. Һәм хәзерге вакытта мин аны формалаштырсам, менә бу башлангыч сыйныф этапларында, урта сыйныфларда, инде зуррак сыйныфларда икенчерәк, мәсәлән, без олимпиадаларга әзерләнә алабыз, ниндидер проектлар татарча эшли алабыз, мәсәлән, шулай ук бу проектлар аша ниндидер беренче акчаларын эшләргә мөмкин балалар. Яки хәзер татар, мәсәлән, 30 августта булды бугай милли киемләр фестивале. Анда минем бер укучым, хәзер инде ул студент, анда модель буларак катнашты. Шулай, мәсәлән, бу культурада үзен күрә димәк. Менә позитив модель дидең бит. Менә шушы модель нидән гыйбарәт ул? Нәрсә дигән сүз ул? Гади итеп аңлатып күрсәткәндә. Укытучы моделеме, укучы модель? Юк, менә шушы позитив модель формалаштыру идең бит укучыларда бит, татар теленә карата. Менә шул нидән гыйбарәт ул? Нәрсә дигән сүз бу? Хәзерге вакытта бала татар телен башка телләр белән бер күрү, бәлки өстен күрү, мәсәлән, хәзерге вакытта дөньяда популяр булган инглиз теле белән бер рәттән санавы. Һәм булырга мөмкин, чөнки мин аңлатып китәм бит, менә дөньяда мин татар теле аша югалып калмадым дип балаларга. Һәм балалар чынлап та менә шушы татар теленең киләчәк теле икәнен, һәм гомумән ул ниндидер әби-бабай теле генә түгел икәнен, үзләренең яшьтәшләре теле икәнен тагын ничек танып белә ала һәм ничек күзәтә ала. Һәм моның өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсың? Моның өчен безнең эшчәнлек күп кырлы булырга тиеш. Мәсәлән, без шулай ук театрга барып, ул театрда ишетергә тиеш. Ниндидер чараларга барып, бу чараларның хәзерге белмим, альтернатив музыка булсын, ул татарча булуын ишетергә тиеш. Минем видеоларда гына түгел, мәсәлән, бу чараларга да барырга тиеш. Шулай экскурсияларга барып, мәсәлән, экскурсияның Кабан күле яр буенда шундый интерактив экскурсия бар. Син колакчыннар киеп, шулай бер кушымта аша керәсен һәм Кабан буйлап йөрисен. Анда информация, мәгълүмат ике телдә, русча, татарча бирелә. Мәсәлән, шуны ишетәләр кунакларны. Чакырасың, кунаклар шулай татар телендә алар белән сөйләшәләр, әңгәмәдәш булалар. Безгә еш кына мәктәпкә җырчылар киләләр, мәсәлән, Илгиз Шәйхразиев Зарина белән килеп, ау дигән җырларын җырлап балаларны шулай дулкынландырганнар иде. Менә димәк ки, бу җырларның да шулай кызык, татарча җырларның да, бу культураның да шундый киң колачлы, кызык икәнен балалар белергә тиеш. Һәм бу, әлбәттә, әйткәнемчә, идә дә алар көндәлек тормышта татар телен әти-әниләрдән, әби-бабайлардан гына түгел ишетергә тиеш. Кай вакыт әби-бабайлар булмагач, мин үзем бабай роленә керәм. Һәм кай вакыт менә булай итеп мин дарышта бабай килә, һәм алар белән бабай сөйләшә башлый, мәсәлән. Әлбәттә, бу теге эшчәнлекне бераз эшчәнлек формасы төрле булырга тиеш дәрестә. Бу шундый бер фишка дип әйтергә мөмкин инде. Төрле образларга керәм. Бу бер образлардан берсе. Димәк, укытучыга әле актер да, җырчы да, башка һөнәр иясе дә булырга кирәк. Татар теле укытучысына монда әллә кем булырга кирәк. Менә хәзерге балаларны татар теленә кызыксындыру өчен, нәкъ менә шундый кирәкле киләчәк теле булуын балаларга сеңдерү өчен бик күп тырышырга кирәк. Димәк, укытучылар да шулай ук яшь булырга тиеш дигән сүз инде бит, һәм укытучының роле әйтеп бетергесез зур татар теленә өйрәткәндә. Бу форсаттан файдаланып әйтергә
телим бер игълан бар. Бала Сити мәктәбенә яшь креатив укытучылар. Без эзлибез әлеге вакытта шундый кандидатлар булса, миңа яза алалар. Минем информация куячаксыз. Альберт Самигуллин әйбит эзләп табырга мөмкин социаль челтәрләрдә. Социаль челтәрләрдә эзләп табырга мөмкин. Шулай социаль челтәрләрдә, мәсәлән, мин үземне теге татар теле укытучысы булгач, татарча контент алып барам. Мәсәлән, видеоларда татарча анда. Субтитрлар русча куя алам, башкалар да аңласын өчен татарча алып барам. Мәсәлән, сәяхәт кылдым, һәрбер шәһәрдән ниндидер видеолар төшердем, мин аларны татарча тавышландырдым. Менә балаларга да күрсәтә алам, сөйләгәндә балаларга инде кызыграк, теге блогер булмасам да, балаларга бу видео форматы кызык, менә шулай кызыксындыра алам. Ниндидер блогерлар белән таныштырырга мөмкин балаларны. Бу да кызык тематика. Гомумән шушы укыту мәсьәләләре, дәрес мәсьәләләре, яңа технологиялар, иксез шиксез тема. Монда бик узак сөйләшеп утырырга мөмкин бит. Альберт, сиңа иң беренче чиратта бик зур рәхмәт шушы студиягә килгән өчен. Сезгә шакыругыз өчен рәхмәт. Һәм бераз гына булса да безне шушы эш тәҗрибәң белән таныштырган өчен, кызыклы әңгәмә өчен, һәм без сиңа алга таба да уңышлар телибез. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, фидакарьләр тапшыруын тәмамлыйбыз. Аны Раил Садри әзерләде һәм алып барды. Режиссеры Рамил Хидиятулла, тавыш операторы Гөлүсә Җаббар, режиссер пультында Лейсен Мәүлиева булды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз. Программа Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән әзерләнде.